Республикада санитар-экологик 2 ой ничек дәвам итә. Сәнәгать көнкүреш калдыкларын урнаштыруда нинди проблемаларны хәл итәсе бар. Быел Идел елгасын чистарту федераль һәм төбәк программалары буенча нәрсәләр эшләнә. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры шушы көн үзәк темаларга багышланды. Табигатьтән файдалану өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең Идел-Чулман төбәгара идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров экологияны саклауда гражданнарның җаваплылыгын көчәйтү, законнарны үтәү, экологик тәрбия буенча тыңлаучыларны борчыган күп кенә сорауларга җавап бирде. Без дә телевизор караучыларны кызыксындырган кайбер сораулар белән аңа мөрәҗәгать иттек. Фаяз Фәнилевич, хәерле иртә. Сез җитәкләгән оешманың төп бурычлары нидән гыйбарәт? Татарстан Республикасы территориясында, шулай ук Чувашия һәм Марий Эл республикалары территориясында экологик куркынычсызлыкны тәэмин итү. Монда инде бүгенге көндә 3 регионга карасак инде 7000гә якын федераль объект учетка куелган. Татарстан Республикасы буенча 4467 объект учетта тора. Һәм инде менә шу федераль объектларның экологик таләпләргә килтереп эшләүләре, аларның өстендәге контроль безнең инде регион ара идарәнең төп бурычларының берсе булып тора. Ягъни инде бүтән предприятиеларга, объектларга рөхсәт кагазлары бирелә бит инде һәр юнәлештә. Бу катык көнкүреш калдыклары яки сәнәгать калдыклары булмасынмы, безнең сулыкларга ташлау очраклары булмасынмы, монда инде һәр предприятиянең рөхсәт кагазлары билгеле һәм инде аларның пычраткыч матдәләренә тиешле мигдарда гына ташларга тиешләр. Шуңа күрә инде без менә бу юнәлештә контрольне алып барабыз. Шулай ук рөхсәт кагазлар бирәбез һәм инде бу кагазда рөхсәт кагазларында куелган таләпләрнең туры китереп эшләвендә контрольдә тотабыз. Шулай ук тагын бер юнәлешләрнең берсе инде безнең экологик экспертиза. Бүгенге көндә менә илкүләм проектлар буенча да гомумән инвестицион проектларда күп эшләнелеп килә. Шуңа күрә һәр проект менә экологик экспертизаны үтәргә тиеш. Экологик экспертиза инде ул үткәндә безнең инде экспертлар җәлеп ителә. Монда экспертлар университетлардан да, тикшерү хезмәтләреннән дә инде җәлеп ителә. Шуңа күрә инде монда bütün шушы экспертлар җыелып, менә бу проектның әйләнә-тирә мөхиткә зыян китермәвен карыйлар инде. Сәнәгать көнкүреш калдыкларын урнаштыру полигоннары җитәрлекме? Кайбер безнең инде муниципаль районнарда полигоннар тулып килә, тулган полигоннар да бар. Киләсе 5 еллыкта инде бу актуаль проблема булып калачак. Шуңа күрә монда 2 проблема туачак. Калдыкларны кая чыгару проблемасы һәм инде менә бу чүплекләрне рекультивацияләү проблемасы инде. Рекультивацияләүгә килгәндә, бүгенге көндә республика актив рәвештә бу юнәлештә эшләп килә. Безнең инде эшләнелгән эшләр дә билгеле, федераль бюджеттан җәлеп ителгән акчалар белән инде рекультивация эшләре алып барыла. Һәм киләчәктә дә инде безнең республиканың һәм безнең төп максат берләшеп менә шу проектларны илкүләм проектлар федераль программага кертү бурычы тора инде. Инде чүплекләрне чыгару проблемасы булмасын өчен бүгенге көндә менә региональ оператор актив рәвештә эшләп килә. Монда инде территориаль схема белән межмуниципальный объектларда каралган, ягъни чүпләрне инде берничә районнан җыеп, аларны сортировкалар үткәреп, кайсыдыр инде полигоннарга барачак, кайсыдыр утилизацияләргә барачак. Бүгенге көндә инде бүтән калдыкларны да, сәнәгать калдыкларын, көнкүреш калдыкларын барсында инде полигонга кертү тыела. Моның өчен инде безнең Россия хөкүмәтенең махсус карары бар. Инде кайбер матдәләр, калдыклар утилизация үтәргә тиеш. Ягъни алар икенчел чимал буларак кулланырга тиешләр киләчәктә. Менә бу юнәлештә инде без Росприроднадзор контроль эшләре әлбәттә алып бара. Һәр предприятиянең төзелеш объекты булмасынмы, утилизацияләү объекты булмасынмы, калдыклар белән куллану объекты булмасынмы, без инде соңгы адымда күрергә тиеш аның калдыклары кая китүе турында. Моның өчен инде предприятиялар декларациялар, отчетлар бирәләр. Зур терлекчелек комплекслары фермалар территорияләрендә янәшәдә чисталык саклау таләпләре ничек үтәлә? Безнең Татарстан Республикасы бу юнәлештә инде бик зур эш алып барыла. Бу инде терлекчелек фермалары,
объектлар, гомумән авыл хуҗалыгы үсеше өчен инде әлбәттә без сөйнергә генә тиеш. Чөнки бу өстәмә эш урыннары инде шәһәрдә яшәүче дә, авылда яшәүче дә шулай ук сөттән, иттән файдаланып, тукланып яши. Шуңа күрә бу юнәлешнең актив рәвештә баруын, субсидиялар, федераль бюджеттан акчалар җәлеп итүгә сөйнергә генә кирәк. Ләкин инде менә монда без таләпләрне шулай катгый куябыз. Әгәр дә авыл хуҗалыгы предприятие булса да, бүгенге көндә теге зур эш башкарылып табыла торган продукция чыга торган булса да, монда инде экологик таләпләрендә туры китереп эшләргә кирәк. Иң элек менә безнең инде аерым игътибар фермаларга, монда инде тирес сулары, менә лагуналарга аерым шушы тирес базларына җыелып, анда бераз торганнан соң, тиешле процесслар үткәннән соң безнең басуларга удобрение булып кертелергә тиеш. Ләкин андый очраклар билгеле, менә тирес сулары безнең елгаларыбызга да агып чыгу очраклары билгеле. Бу инде очракта без катгый рәвештә административ җаваплылыкта һәм шулай ук әйләнә-тирә мөхиткә китергән зыянны да шушы закон бузучыларга түләттерәбез. Монда инде без катгый рәвештә эшлибез. Санитар 2 айлыкка кайчан йомгак ясала? Санитар 2 айлык 1 апрельдә старт алды. Безнең инде май ахырында ул тамамланачак. Монда инде төп координатор булып экология министрлыгы тора. Без инде менә Росприроднадзор булмасын, Россельхознадзор, управление ветеринарии, Роспотребнадзор актив рәвештә без берләшеп бу юнәлештә эш алып барабыз. Закон бозу очраклары булганда административ җаваплылыкка тартабыз. Бергә масса күләм чаралар да үткәрәбез инде. Һәм инде май ахырында менә муниципаль районнар арасында нәтиҗәләр ясалачак. Инде шуны әйтеп үтәргә кирәк, санитар 2 айлыкта иң зур эшне безнең муниципаль районнар башкара. Чөнки менә бу кыш көненнән соң калган чүпләр күпчелек алар муниципаль район территорияларында барлыкка килә. Һәм инде иң зур эшне дип әйтергә муниципаль районнар башкарып чыгара. Һәм инде 30 майда менә нәтиҗәләр ясап, экология министрлыгы нәтиҗә ясый. Монда инде җиңүчеләр, җиңүче мәктәпләр, җиңүче укучылар, класслар, бюджет учреждениялары һәм муниципаль районнар, иң яхшы семьялар саллы республика тарафыннан инде саллы бүләкләр белән бүләкләнә. Әйләнә-тирә мөхитне саклауда кешеләрнең җаваплылыгын көчәйтү юлларын нәрсәләрдә күрәсез? Әлбәттә инде менә һәр чүплек янында һәм закон бозу очрагы инспекторда куеп булмый. Монда инде безнең халык белән берләшеп эшләү кирәк. Бу юнәлештә мин нәтиҗәле эш алып барыла дип әйтер идем. Елга инде экологик закон бозу очраклары буенча республикада 10 меңнән артык мөрәҗәгать килә. Ягъни мин соңгы вакытта шулай дип әйтер идем, бер закон бозу очрагы да сизелмичә, беленмичә калмый. Ягъни безнең гражданнарыбыз актив рәвештә аларны күреп, экология министрлыгына, менә Росприроднадзорга җибәреп баралар. Монда инде без катгый рәвештә административ җаваплылыкка тартабыз. Бу закон бозуны юкка чыгару өстендә эшлибез. Әлбәттә, менә шулай ук әйтеп үтәр идем, безнең җәмәгать инспекторлары турында монда инде бу юнәлештә дә эшләү бин төп максат итеп куям үземә, чөнки шул ук җәмәгать инспекторлары да бу безнең актив гражданнарыбыз. Актив гражданнарыбыз җәмәгать инспекторлары буларак, монда инде безнең белән рейдларда да катнаша алалар, актлар төзи алалар, үзләре генә дә закон бозу очракларын күрсәтеп, безгә китереп бирә алалар. Монда инде безнең инспекторлар административ чаралар күреләчәкләр. Шуңа күрә менә киләчәктә дә инде шулай актив рәвештә эшләргә кирәк дип әйтәм. Безнең гражданнарыбыз белән менә шулай тыгыз элемтәдә торып, алар безгә мөрәҗәгать итеп, без аларның мөрәҗәгатларын вакытында карап, чаралар күреп, бергә эшләргә кирәк. Фаяз Фәнилевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы табигатьтән файдалану өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең Идел-Чулман төбәкара идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров иде.